Бар иде. Барыбер үскәч настоящий артистка булам мин дип. Ике якка ачылмалы теге трюмо бар иде бит инде. Шуның алдына басадыр иде дә үз-үзен объявлять итәдер иде. Үз-үзен объявлять итә. А теперь поет настоящая артистка Алия Карачурина ди. Хания килгәндә бер концертын да калдырмыйдыр идек. Үзебез дә, үзенең дә карыйсы килде теге. Алияне дә Илшат йөремидер, гел Алияне алып баралар идек. Барып, йөгереп чыгып, чәчкәләр биреп, Хания апаны кочаклап, үбеп, Бер мәртәбә сорадым да, кызым, мин әйтәм, нәрсә дип әйттең, мин әйтәм, Хәния апаңа. Хәния апа, мин сине нык яратам дип әйттем, ди. Ну, мин анда Ришатны белмидер идем. Мин, короче, таптым Зулха апада диск Ришатның. И она мне рассказала, показала, что это. Тыңлаш сандугачны только знаю. И вот. Спальняда кердем дә, ни, Олия бит инде, кара әле, ди, мама, ди, Ришат, ди, мине, ди, нигә, ди, контактка, ди, ни, ди. Добавлять итми, ди. Эй, кызым, мин әйтәм, аптырама, мин әйтәм, ирең булып куяр әле дигән идем. Ходайның амин дигән ниенә туры килгәндер инде. Оля көлгән, ты что, по мама дип ниткән. Дип уйлаган. Торып. Ходай бабай өстен әйтеп куйган инде. Анда сиңа Шатның яңа чыккан вакыты. Мин Мин әле анда